Татар тілінде шыққан газета, журналлар бик күп түрлі. Матбугат күзәтү сәхифәсе дә шулар белән даими таныштырып бара. Сүзне журналист Миңназым Сәфәровка бирәм. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Татар матбугатын күзәтүне дәвам итәбез. Сүзне карап торган журналларыбызны укудан башлыйк. Казан утларының сентябрь санындагы bir юлы ике роман белән танышырга була. Беренчесе Рауль Сабырның Татарстан президенты каршындагы телләр буенча комиссия тарафыннан үткәрелгән конкурста җиңүче дип табылган Фәхрине үтеп ташладылар романы булса, икенчесен кабул итәсезме дигәнен барыбызга да таныш җырчы, баянчы, популяр көйләр авторы, пародиялар остасы, юморист һәм әлбәттә инде язучы Алмаз Хамзин иҗат иткән. Икесе дә бик кызыклы, тормышчан һәм аерылмыйча укый торган әсәрләр. Шул ук Алмаз Хамзинның дөньяга карата булган фикерләре, тормыш кагыйдәләре турындагы язманы Синбекер журналында укып була. Шаяры катыш төрттиреп, төбенә тыз кыйып язылган бу монолог. Әлеге хатын-кызлар өчен дип чыгарылган журналда йотлыгып укый торган тагын бер монолог бар. Ул да булса, халкыбызның талантлы композиторы Мәсгудә ханым Шәмсетдинованың күңел төпкеленнән чыккан «Дөнья буйлап инәй тавышын эзләп йөрим» дип аталган язмасы. Иҗат кешесенең күңеле нинди булырга тиеш дигән сорауга җавап бар анда. Әлбәттә инде, гаилә проблемалары, сөю-сөелү, хыянәт, нәфрәт кебек темаларга да язмалар җитәрлек Синбекәдә. Яшьләр журналы Иделдә барысы да яшьләрчә. Монда ышанмыйм, Әпипә, Микулай кебек фильмнарны төшерүдә катнашкан. Клиплар төшерүче буларак танылган режиссер Илшат Рахимбай турындагы тәфсилле язманы да, бүгенге заманның яшь рәссамы, бик үк аңлашылып бетми торган сюжетлары белән телгә кергән Радик Мусин белән әңгәмәне дә укырга булыр иде. Без җырчылар Илһам Шакиров, Хайдар Бегичевларның кем булганлыкларын онытмаска, репертуарларындагы әсәрләрне яңгыратып торырга тиеш дип әйткән милли җанлы җырчы Руслан Закиров дигән исем белән дә шул ук Иделдән укып танышырга була. Журналда яшь каләм ияләренең иҗатына да шактый урын бирелгән. Хәзер газеталарга күчәбез. Сары төсенә хуп күрүче Шәһри Казан газетасы беренче битенә җиңелчә баш куеп җәлеп итәргә булган үзе кучсын. Сүз хатын-кыздан акча сорау дәрәҗәсенә төшкән ир-атлар һәм аларны бу хәлгә китереп җиткергән сәбәпләр турында. Кыскасы, яңа заманның өр-яңа проблемасы. Газета җитди проблемалардан да читләшеп бетми әлегә. Менделеевск районындагы Турай авылы татар мәктәбен ябу тарихын газета хәбәрчесе барып өйрәнгән. Сәбәбен бик гади генә аңлатканнар. Мәктәп бинасы авария хәлендә икән. Әйтерсең лә ул бина әлеге район түрәләренең катнашыннан башка гына шул хәлгә төшкән. Менә шундый заманда яшибез диясе генә кала. Безнең илдә үзгәрми торган ике проблема бар. Ашлык уңмаса бер проблема, ашлык ишелеп уңса икенче проблема. Ватырам Татарстан газетасы менә шул проблеманың икенчесен алгы битенә чыгарып биргән. Татарстанда быел рекордлы иген уңышы җыеп алынуы бер куандырган булса, шул уңышны үстерүчеләргә аның сатып алу бәясе бик түбән булуы тагын шөбһәгә сала. Кыскасы, амбар тулы, кисә буш. Газетадагы тагын бер кызыксынып укый торган язма Венгриядә танылган татар режиссеры Сәрдар Тахировский белән әңгәмә. Уйландыра торган, мәгълүмат алып була торган мәгълүматларны укып, дөньяга татар күзлегеннән карап яшәргә ясай дигән теләктә бүгенге сезнең белән сау булышам, исәнлектә күрешик.